Казан дәүләт мәдәният институтында китапханәче факультетына бюджет урыннарына өстәмә кабул итү оештырылган. 2021-22 уку елында Россия мәгариф һәм фән министрлыгының югары белем бирү программалары буенча бакалавриат, белгеч, магистратура программалары буенча укырга кабул итү тәртибен раслау турында буйрыгы нигезендә югары уку йортларына абитуриентларны кабул итүнең яңа кагыйдәләре кертелде. Абитуриент 2дән алып 10 юнәлешкә кадәр бер юлы гариза бирә ала. Бу бюджет урыннары буш калуның бер сәбәбе ди белгечләр. 18 августтан 24-нә кадәр Мәдәният институты китапханә мәгълүмат эшчәнлеге факультетына өстәмә кабул итү кампаниясын оештыра. Кабул итү конкурс нигезендә уза. Дополнительный набор барлыкка чыкты. Һәм без инде бу мәсьәләне шишер өчен электрон шилтәрләргә мөрәҗәгать иттек һәм ул безгә бик булышты. Бүгенге көндә менә кичә беренче көн булды инде дополнительный набор игълан ителүгә уже конкурс булды безнең специальностька. Без инде уйлыйбыз 24 августка хәтле без ул конкурс зур булачак һәм без яхшы абитуриентларны үзебезгә җыябыз дип уйлыйбыз.